Хәерле кич, хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз. Иртәгә башкалабыз Казанда һәм республикабыз буенча Аязучан болытлы төнлә явым төшемсез иртән һәм көндез бераз яңгыр җепшек кар төшүе ихтимал. Төнлә һәм иртән томан күзәтелер. Көньяктан көньяк-көнбатыштан талгын җил. Температура төнлә 5 градуска кадәр салкын булса, көндез 5 градуска кадәр җылы булыр дип фаразлый синоптиклар. Һәм инде төнге иртәнге сәгатьләрдә юлларда бозлавык булуын да исәпкә алыгыз. Болгар радиосы. В эфире радиопрограмма «Болгар радиосы», зарегистрированная Федеральной службой по надзору в сфере связи, информационных технологий и массовых коммуникаций. Запись о регистрации средства массовой информации. ЭЛ номер ФС 77 793 40 от 2 ноября 2020 года. Радиослушателям от 12 лет. Тапшыру 12 яшьтән өлкәнрәкләр өчен. Сәхнәдәш, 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 Айгөл белән сәхнәдәш, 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 Айгөл белән бергә. Хәерле кич, хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз. Бәйрәм яллары булуына да карамастан, без бүгенге көнне бәйрәм алды менә шундый матур ял киче итеп үткәрергә дип җыелдык Болгар радиосы студиясенә. Ә кунагыбыз да бит әле аның нинди егеңне чакырдык. Популяр җырчы. Һәм шулай ук инде татар эстрадасында бик күп популяр җырларның авторы, автор башкаручы. Шул кадәр үзенең көчле энергетикасы белән, темпераменты белән һәм тышкы кыяфәте белән, эчке дөньясы белән күпләрне җәлеп итүче Илназар студиябездә кунакта. Хәерле кич, дускаем. Хәерле кич, Айгөл дустым. Хәерле кич, Болгар радиосы тыңлаучы дусларыбыз. Ничек хәлләрең, ничек кәефләрең, бәйрәм яллары ничек сиңа тәэсир итәме? Менә бик озын яллар хәзер, әйеме? Шул халык ял итә бит инде. Син ничек үткәрергә яратасың менә мондый озын ялларны? Сиңа бармы ул, тәтиме ул? Мин Да, без ялларны ял иттерәбез инде кешеләрне күбрәк шулай бит инде. Җырчылар буларак инде. Иҗат кешеләре буларак. Да инде тырышабыз авылга кайтып килергә инде, анда монда хәзер бүгенге көндә инде концерт концертымны әзерләнәсең, әйе. Әйе. Шуның өстендә эшлим. Менә эш күп дигәнне аңларга кирәк, әйме, сүз дә юк. Ә эшсез утырган вакытларда, эх, күп эш булсын иде дип, сагынып утырган вакытларда булды бит, әйме, Илназар? Шулай, шулай, ансы да барды. Эш юклыктан эш эзләп йөрү дип еш кына әйтәләр дә, юк бар белән шөгыльләнүче кешеләргә. Тик бүгенге көндә мин әйтер идем, татар эстрадасын алга үстерер өчен кыйммәтле һәм сыйфатлы һәм шул ук вакытта дәрәҗәле җырлар булдырыр өчен бүгенге көндә авторлар җитәме? Гомумән, менә авторлар дөньясын карыйсың бит инде, көй язучылар, шигырь язучылар, җырларга сүз язучылар. Гомумән, менә авторлар ничек эшли бүгенге көндә, Илназар, синең күзлектән? Авторлар бар, Аллага шөкер, шагыйрьләр дә бар, барсы да бар, если честно. Просто эзләнергә кирәк. Алар бүгенге көндә бит инде бар нәрсә дә бар, потому что алар югалмаган. Әйтик, телефонда, интернетта алар үзләрен күрсәтәләр шулай бит инде. Шигырьләрен җибәрәләр, көйләрен җибәрәләр. Акчаң гына җитсен, шул гына. Димәк, әгәр дә ки бик яхшы автор булса, димәк, ул кыйммәт дигәнне аңлатасың килә инде, әйме? Сүз дә юк, если он популярный икән, әйтик, сүзләре матур икән, чынлап та ул шулай була инде. Авторның язучысы да сүзләрне һәм көен дә язучысы шулай кыйбат үзен саный инде. Менә соңгы вакытта мин инде күзәтәм, барыбер авторлар, шагыйрьләр дә, шул ук көй язучылар да, гомумән, төрле юнәлештә эшләүчеләр дип әйтик, әйме, иҗат өлкәсендә үз бәяләрен белә һәм куя белә башладылар. Шулай. Элегрәк ничектер бәяли белмиләр иде. Очсызга саткан җырлар вакыты әйтик, әйме, шул ук вакытта әле ярар очсызга гына, күпмедер акчага, бушка дип әйтик, әйме, өләшкән вакытлар булгандыр, Илназар, синдә дә. Булган инде, ул вакытта бит инде энтузиаст дип әйтикме инде, шундыйрак чак иде бит инде. Үзеңне күрсәтәсе килгән чаклар да булды. Күбрәк инде үз җырларыңны күбрәк җырласыннар дигән чаклар булды. Ул башлангыч чорда шулай эшләргә кирәк. Бу дөрес башлангыч, шулаймы? Абсолютно верно. Әле дә шулай ул. Яшьләр үсәләр, алар да шулай ук. Теге инде совсем бушка йөрмиләр, ә әз генә булса да. Арзанрак. Арзанрак гына, и шундый гына бәядә минем җырларымны популяризировать итергез әле дип язучылар күп инде андыйлар. Шагыйрьләр дә шулай ук язып бирә алмассыз микән, без бушка да әзер бирәгә дип. Бар андыйлар, әйме? Бар инде, бар да. Ә бармы менә алырлыклары? Араларында бар, да, алар бар, алар араларында. Ну, күбрәк инде без тырышабыз популярныйрак язучылардан алырга. Менә шуннан чыгып сорау бирим әле алайса, әйме? Популярраклар белән эшләргә тырышабыз дисең. Ә менә ул теге таланты да булып, әйтик, шул ук җырчыларга кагыла ул, әйме, шул ук композиторларга да кагыла, көй язучыларга да, шагыйрьләргә дә. Ул аңа ничек тә булса популярлашырга кирәк бит. Син менә бүгенге көндә аның талантын күреп тә, ләкин әйтик, үзеңнең менә шул яшь вакытларың, башлангыч чорыңдагы вакытларны искә төшереп, кара әле бу бит талантын моны күтәрергә кирәк, моңа булышай. Монда өмет бар бит дип, әгәр дә син аның белән эшләмәсән, кара теге популярлык тегенеке яхшырак атачак дип, аныкы белән эшләсәң, әйме? Монда теге ничек күтәрелергә тиешсең, теге ничек популярлашырга тиешсең? Аңлат әле миңа шуны. Согласен синең белән. Чөнки баштан узган әйбер ул, Илнар. Әйе, сүздә юк, сүздә юк. Мин үзем дә шундый кеше, ярдәм кулы сузарлык кына һаман да шундый кеше үзем дә. Мин тырышам яшьләрне үстерергә, әйтик, талантлы кеше булса, мин сүздә юк, аңа кул сузарга риза. Но таланты юк икән инде, аңа башка юл күрсәтергә риза. Әйтик, ул өлкәдә түгел, мәйтәм, башка өлкәдә син эшләп кара дим. И вообще, егетләр, кызларга килгәндә, үзеңне сынап карарга кирәк. Яшь вакыттан менә шулай әкрен-әкрен генә үзеңне эзләп табыр өчен. Вот, и син беләсең үзеңнең кайда кирәк икәнеңне. Менә хәзер үз урыныңны табу турында сөйләшкәндә, менә тагын бер мәсьәләгә кереп китәбез, әйеме? Әгәр дә аның акчасы күп икән, мәсәлән. Әйеме? Ну, таланты бөтенләй юк та түгел инде, но акчасы күбрәк талантына караганда. Бу очракта кайсы чаша өстенлек аласың, кайсы кайсысы югарырак менеп китә, я? Юк, сүздә юк, акча күп решает вопросны, имес. Заманасы шул дисез инде. Заманасы шул инде, я. Мин белгән җырчылардан тоже беләм, менә акчалары бар инде, акчаны шунда сагалар, тыгалар бирә дигәндә. Но бит без бит кеше белән эшлибез, халык белән эшләү бит инде. Хәтта шунда әллә инде сумлар тык, син исе синдә юк икән инде ул талант, син аны беренче таба алмыйсың инде. Шул акчаң яначак шунда. Вот менә шул, кемнәр акча юк, таланты бар, шундый кешеләргә күреп, шуларга бирсеннәр иде, ул дип теләсем килә. Ну, булып бетә алмый шул алай, әйме? Булмый шул, да, да. Барсы да камил булып бетә алмый шул. 50-гә 50 була алмый берничек тә. Бер була алмый, да. Тик шулай да менә әйтәләр бит, сүз дә юк, әрсезләр бүгенге көндә юл ярып баралар, талантлар бераз артта калалар дип, сүз дә юк. Ул һәрбер өлкәдә шулай. Ул татар эстрадасында гына түгел, ул башка юнәлешләрне алсак та шулай. Шулай, шулай. Мин талант дигән сүз нәрсәдән аңлата ул? Җырлый белүдән түгел шул. Әйе. Һәрбер җырчының бар изюминка. Вот шуннан тора, син шунда әллә инде оперный җырчы бул, син ул бит талант операда, шулай бит эстрадада совсем икенче төрле. Да. Театрда син совсем икенче төрле күрсәтәсең үзеңне. Әйе. Вот, шуңа күрә сайлый белергә кирәк үзеңне кайсы өлкәдә эшләвеңне. Шуннан син халык сине кабул итә икән, менә шушыны тотып тора кирәк. Әйтик, синдә, может быть, хрипкой тавыштыр какой-то да, шулай бит инде. Беребез дә белмибез, бүген ул менә атты дигән сүз түгел, шулай бит инде. Вот. Ул только җырлары белән үзенең харизматысы белән генә только үзенең күрсәтә ала, әйтәсем килә. Син элек популяррак идеңме, хәзерме? Менә мәсәлән, син кайчан популярлыкны тоя башладың? Мин һәр вакытта популяр идем бугай инде. Минем юк, минем бит үземнең тыңлаучысым бар. Мин бөтен кешегә дә теге яратып бетерә алмыйм, шулай бит инде. Һәрбер җырчының үз тыңлаучысы бар. Вот, шуңа күрә мин алар өчен эшлим. Яңалар килсә, мин только шат кына. Менә шулай, хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз, студиябездә популяр җырлар авторы, автор башкаручы Илназар. Һәм инде әгәр дә әле генә килеп кушылучылар һәм Илназарның башкаруындагы җырны яратып кабул итүчеләр булса, без чиксез шат булабыз. Димәк, бүген бер сәгать дәвамында юкка гына сөйләшеп утырмаячакбыз. Илназар, монда килгәч, гадәттә җырчылар инде үзләренең матур җырларын бүләк итәләр безнең тыңлаучыларыбызга, музыкаль кич булсын. Рәхим ит, сиңа сүз бирәбез, җырларыңның берсен безгә ишеттерсәң иде. Әйдә, ишеттерәбез. Син димен дип атала җырым. Таңнарымның яктысы, сүзләремнең назлысы, җаным сулышым, уйларым, сиңа, сиңа барасы. Эндәшәмен күкләргә, телим барсын әйтергә, телим тормыш йомгакларын синең белән сүтәргә. Җилләргә телен сөйлим, җырларым дип көйлим, йөрәгемнең түрләрендә син ул, син, син, син димен. Җилләргә телен сөйлим, Җырларым итеп көлим, йөрәгемнең түрләрендә. Син ул, син, син, син димен. Син, син, син димен. Син, син, син димен. Йөрәгемнең түрләрендә. Син ул, син, син, син димен. Син булсаң дөньям җитә, хисләр таралып китә. Ышан әле бергә булсак, якты киләчәк көтә. Таңнарымның яктысы, сүзләремнең назлысы, җаным сулышым, уйларым сиңа, сиңа барады. Җилләргә серен сөйлим, җырларым итеп көлим, йөрәгемнең түрләрендә син ул, син, син, син димен. Җилләргә серен сөйлим, җырларым итеп көлим, йөрәгемнең түрләрендә син ул, син, син, син димен. Син, син, син димен. Син, син, син димен. Йөрәгемнең түрләрендә син ул, син, син, син димен. О, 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 о. Җилләргә серен сөйлим, җырларым итеп көлим. Җилләргә серен сөйлим. Әйдәгез бергә, дуслар. Йөрәгемнең түрләрендә син, син, син димен. Җилләргә серен сөйлим, җырларым итеп көлим. Йөрәгемнең түрләрендә син ул, син, син, син димен. Җилләргә серен сөйлим, җырларым итеп көлим. Йөрәгемнең түрләрендә син ул, син, син, син димен. Син, син, син димен. Син, син, син димен. Йөрәгемнең түрләрендә син ул, син, син, син димен. О, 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 о. Әйдәгез бергә. О, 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 о. Hey! Молодцы. Рәхмәт, Элназар, студиябезнең кунагы. Без матур гына итеп кич утырабыз. Менә шулай Элназар белән җырлашып та алабыз. Дуслар, сез дә кушылып җырлый аласыз. Рәхим итегез, без турыдан-туры эфирда эшлибез. Болгар радиосының ВКонтактедагы рәсми төркемендә сез безне карый да аласыз. Шулай ук студиядә ниндирәк рәвешле без матур итеп сөйләшеп утырабыз. Я, ничек чирканчык алдыкмы? Чөнки колакчыннар белән җырчыларга җырлау бераз катлаулырак. Алар гел студиядә теге бер җырны яздыралар да, алар инде концертта бит инде колакчын киеп җырламыйлар. Аларга бераз комфорт түгел. Сиңа ничек? Колакчын киябез ничә? Юк, концертта бит инде я банкетларда җырлаганда гел наушник белән йөрмисез бит инде. Шуңа күрә уңайсызрак. Мондый наушник түгел, ә үзенең үзе специаль наушниклар бар безнең колак кия торган. Хәзер инде Кечкенә генә теге телефонга куя торган. Әй, әй, әй. Аларны хәзер уже киябез, уже алар белән эшләргә приятно, рәхәт. Ни, бөтен әйберне ишетәсең. Менә шуны аңлат әле, нәрсә өчен кирәк икәнлеген. Чөнки еш кына, менә концертта күзәтәсең, әйме, колагында нәрсә ул. Чөнки хатын-кызлар хәзер теге ялтыравыклы ташлар белән бизәлгәннәрне куялар, кайберәүләрнең анда чыгып китә, төшеп китә, алып куялар, комачаулый кайберәүләргә хәтта. Ул аның исеме болай атала, кастомный наушник дип атала инде ул. Алар махсус ясала, әйтик, больницага барасың, син слип аласың, колакка алып бирәләр сиңа. Шуны җибәрәсең, нигә, кемнәр ясый аны? Заводка. Завод сиңа ясап бирә, син кайта, акчаны түлисең, аласың. Вот шундый. Аның бәясе бар, сүз дә юк, ул махсус һәрбер кешенең үзенә ясала. Вот. И шуны кигәннән соң син ишетәсең, әйтик, залдагы эмоцияны түгел, син эмоцияны күрәсең генә. Әйе. Ә син бөтен булган студияда белән ничек син яздырасың, аны студия яздырган кеше генә аңлый инде. Бөтен матурлык сиңа бирелә Акустик колагыңа. моментларны ишетәсең инде. Әйе, барлыгы ие. Ә, кеше белән сөйләшкәндә, әйтик, звукорежиссерлар куйган ишләр микрофоннар, да, миңа аларга каратып инде алар сүз биргәндә мин аларны ишетәм. Кенсәгә салалар, кайбер звукорежиссерлар куймыйлар. Опять акча тора шулай бит инде. Микрофоннар куймыйлар, шуңа күрә артист салырга Мәҗбүр. Мәҗбүр. Кешене тыңлар өчен. Вот, анасы кире киеләр җырлаганда. Аңлашылды. Аңлашылды. Чөнки безне тамашачы тыңлый. Тамашачы, залга килгән тамашачы, әлбәттә, инде нәрсәнең нәрсә икәнлеген аңларга тиеш. Илназар, бүгенге көндә җырлар күп язасың. Яздым. Язган җырларны урнаштырып бетереп булмый әле дисеңме? Юк. Теге вакытта килгәндә, соңгы вакытта килгәндә әле минем җырламаган кеше күрмәгән, ишетмәгән җырларым күп дигән идең. Әйе, алар бар, берничә тагын ничә бар, бер алдашмыйм, бер бер 5-6 җырларым бар, алар чыкмаган әле, алар шушы пока ятып торалар да, ятып торалар. Алар язылган. Мин күп яздым. Мин бер ел буе, әйтик, җырлар яздым үземә. 30 җыр яздым мин. Миңа шулай әйттеләр, кирәк 30 тирәсе җыр яздым. Шуннан бер ел буе студияда эшләдем мин бу җырларымны. Бер ел буе. Аларны эшләп бетердем 30-ында. Значит, тагын бер ел мин буе мин әйтик, реклама һәм үземне күрсәтер өчен популяризировать иттем. Менә быелдан, әйтик, 4 елны мин уже концерт бирергә җыенам. Туктале, синең ялгышмасам, узган елда син ниндидер дискотечный форматта булды, әйме, концертың җыйган идең син? Әйе, тамашачыларыңны? Әйе, ул вакытта шулай ук үзеңне популяризировать өчен кирәк иде. Быел инде менә Сәйдәш. Әй, мин сине беләсеңме, нишләптер менә карадым да афишаңны, әйме, мин гомумән сине менә шул дискотечный формат, белмим нигәдер, менә югыйсә бит инде без үзгәрәбез, әйме? Син минем өчен теге элеккеге Илназар булып калдың. Барыбер дискотечный формат, Әсхәт белән йөргән вакыттагы шикелле, әйме, яшь вакыттагы шикелле. Ни өчендер син һаман да менә нәкъ шундый квартирник форматы, дискотечный форматтагы җырчы буларак кабул итәм. Мин хәтта күз алдына китерә алмыйм ниндидер концерт залын җыя торган Илназар дип сине. Билгеле сүз дә юк монда инде мөмкинлекләр булгач. Ошибаетесь. Мин шуңа күрә яздым шундый җырларны, әйтик, бар бик уйландыра торган җырларым да бар. Да. СВОга багышланган җырларым яздым. Әйтик, анда мәхәббәт турында күбрәк инде минем җырларым. Әйе. Монда гитара белән дә бар. Әйтик, бөтен жанрга нәрсә кирәк кешегә, мин бөтенесен яздым. Бөтен тема да бар. Вот самый кирәкле темалар миндә язылган. Шуңа күрә аның өчен килеп тыңларга кирәк. Юк, сүз дә юк. Юк, килеп тыңларга кирәк, аңлашыла. Концертыңа Алла бирсә килеп тыңларлар. Һәм юк, мин беләсеңме нәрсә дип әйтәм? Һәрбер җырчының үз тамашачысы, сүз дә юк. Мин ни өчендер сине нәкъ менә шундый форматтагы, дискотечный форматтагы җырчы дип кабул итәм. Мин сине, мәсәлән, күз алдына китерә алмыйм, Сәйдәш концертлар залында, анда концерт куя торган Илназар дип. Белмим, минем анда булганым юк, бәлки ул башкачарактыр. Юк. Залы бәлки башкачарактыр, белмим. Исәп бар иде шундый ясарга. Ну, бүгенге көндә булмады инде быел, ул залны яптылар. Шуңа күрә инде дә быел инде менә концертым булачак, шуңа күрә күрсәтеп барар дип беләсем килә кешенең дә каян буласын. Алар инде ышанмаучылар үз күзләре белән барып ышаначаклар. Минем шикелләр булса, сүз дә юк. Илназар, менә концертыбыз 30 җыр әзерләдем диде. Гомумән концертта бары тик үзең генә булу яулыктыра торгандыр. Мин соңгы вакытта күрәм, синең, мәсәлән, Зарина Хасаншина белән эшләвеңне. Шулай ук менә соңгы вакытта мин күзәтәм авторларның шулай ук инде аның җырларын башкаручыларны чакырулы кунак итеп чакырган җырчыларны беләм мин. Әмма төрле формат концертлар бүгенге көндә актуальлек ала. Һәм менә син ничек күзаллыйсың, гомумән, Илназарның тамашачысы ул кем һәм концертларың, мәсәлән? Мин күзаллавымча дискотечный формат, һаман да шул ук сүзне әйтәм. Мин сине аңладым да, беләсеңме, халык бездә бар ярата дуэтлар, мин аны тоже башымда тоттым, кирәк икәнен белдем. Шуңа күрә мин тәкъдим иттем Зәринәгә, ул вакыт әле беркем белән дә җырламый иде әле ул. Ну, дуэтлар дип әйтәсем килә. Миңа инде насыйп булды аның белән җырларга, менә рәхмәт аңа бик зур. Көчле җырчы шулай ук. Көчле җырчы, ия, ия. Без инде нидер тандем ясадык, шулай матур гына без эшләдек киттек, безне яратып алдылар. Халкыбызга, ну, әйтик, минем тыңлаучыларыма зур рәхмәтле. Менә алар яңа килгәннәр дә күреп алдылар. Бүгенге көндә безнең аның белән 3-4 дуэтыбыз бар. Да, әле пока шулай туктап тордык. Концертында ул да аның катнашы бар. Да, мин әле тагын бер дуэт ясадым, бик талантлы үсеп килүче кыз белән. Вот аның белән дә бар, шуңа күрә. Монда мин в основном үземне күрсәтәм, үземнең иҗатымны. Аңлашылды. Алар минем кунак булып кына киләләр инде. Аңлашылды, Илназар. Мин аңладым синең бик җиң сызганып, төптән уйлап эшләгәнеңне һәм беләбез, татар эстрадасында күп кенә җырларың, әйтик, шул ук Илсә Бәдретдинова да, шул ук Азат Фазлыев та синең җырларың бар, әйме? Син шулай ук инде, мин беләм, син бик кыйммәтле автор икәнеңне беләм. Рәхмәт. Һәм сыйфатлы продукт өчен җан атып торганыңны беләм, чөнки беләм, автор әгәр дә җырын җырчыга бирә икән, әлеге җыр кайда да булса, әйтик, шул ук җырчының концертында яисә башка ниндидер мәйданчыкларда яңгырамаса, ул бушка киткән хезмәт дип саныйлар. Син дә шулай дип уйлыйсыңмы? Шулай, абсолютно дөрес әйтәсең. Бушка киткән була. Если мине. Если син тырышмасаң, үзең тырышмасаң, бушка китә. Юк, җырыңны ала, мәсәлән, әйтә, әйтик, яшь кенә җырчы, әйме, ул бит инде сәхнәләргә чыгам дип алырга мөмкин, ләкин аның белән аның менә теге сәхнә тормышы барып чыкмый. Барып чыкмаса, Әрәм була дигән сүзме инде бу җыр? Бу әрәм була дигән сүз, иә, иә. Ә менә син аны алдан карап күзәтә аласыңмы син? Юк, Ничек тә күзәтә булса теге телепатический ниндидер ниләр Әйтик, юктыр инде, сүз дә юк, юк. Юк, если ул сатып ала икән җырны, әйтик, аның белән яңадан килешергә була. Если ул иҗатын ташлый икән бу җыр белән, әйтик, шулай бит инде, сатып алган чакта безнең бит аңа бирәсе була безгә, бөтен праваларны, шулай бит инде. Вот, ул бит инде зур бәягә сатып ала. Андый чакта инде без ул җырларын ташлый икән, махсус сөйләшеп утырырга туры килә инде. Күпмедер өлешен аңа кайтарырга туры килә дип беләсем килә мин. Пока андый чаклар булмады әле. Но Чөнки син популяр җырчылар белән эшлисең. Күбрәк дә, да, шулар белән эшлисем килә дә. Ну, булышабыз яшьләргә дә. Акчалы популяр җырчылар белән эшлисең. Яшьләрдә дә бар акча хәзер, нормально барысы да. Шаяртабыз, сүз дә юк. Менә шулай күңелле итеп аралашып утырабыз, хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз. Шуны әйтәсем килә, Илназар җырын җырларга әзерләнгәндә Илназар буш кул килмәгән, менә өстәлдә шундый матур календарь ята. Киләсе елга матур аның фотосы белән календарь. Димәк, кызыклы сорау биргән тыңлаучыбызга, гомумән аның иҗатын белеп, иҗатына кагылышлы сорау биргән тыңлаучыбызга әлеге календарьны кул тамгасы белән, ягъни автографы белән бүләк итәчәк. Әлбәттә. Әлегә исә сез сораулар уйлый торыгыз, Илназар җырлый торсын. Рәхим ит, Илназар. Чабыз бергә. Мәхәббәт куйды канат, очарга безгә парлап, кая телибез шунда, алсу таңнар атканда, йолдызларга да табу, мәник тулган айга да, әйләник галәмнәрне, күрик матур җирләрне, калык яшьлек илендә, син генә дә мин генә, мәхәббәтле ятларда, сөю тулы назларда, мәхәббәт куйды канат, очарга безгә парлап, кая телибез шунда, алсу таңнар атканда, кил, кил, очабыз бергә, сөюнең күкләрендә, кил, кил, очабыз бергә, хыялның үрләренә, опа! Түрү, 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 сөюнең күкләрендә, түрү, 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 хыялның үрләренә. Мәхәббәт куйды канат, очарга безгә парлап, кая телибез шунда, алсу таңнар атканда, йолдызларга да табу, мәлик булган айга да, әйләник галәмнәрне, күрик матур җирләрне, калык яшьлек илендә, син генә дә мин генә, мәхәббәтле ятларда, сөю тулы назларда, мәхәббәт куйды канат, очарга безгә парлап, кая телибез шунда, алсу таңнар атканда, кил, кил, очабыз бергә, сөюнең күкләрендә, кил, кил, очабыз бергә, хыялың үрләренә. Поехали вместе. Түрү, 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 түрү. Опа! Hey! Давайте бергә, бергә, дуслар. О, түрү, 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 хыялың үрләренә. Йолдызларга да таба, мәник тулган айга да, әйләник галәмнәрне, күрик матур җирләрне, калык яшьлек илендә, син генә дә мин генә, мәхәббәтле ятларда, сөю тулы назларда, кил, кил, очабыз бергә, сөюнең күкләрендә, кил, кил, очабыз бергә, хыялның үрләренә, бергә, бергә, түрү, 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 опа! Hey! Түрү, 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 хыялның үрләрендә, опа! Түрү, түрү, түрү. Әйтим, дуслар, кем онлайн безне карый, монда Айгөлнең дә талантлары ачыла башлады. Э, бер э, сәхнәдәшнең бер тапшыруында э, мине Илсөя Бәдретдинова җырлата алган иде. Монысында Илназар җырлатты. Һәм җырның сүзләре бит шундый истә каладыр. Илназар, мин җырлый ала торган дип әйтик. Абсолютно дөрес. Чөнки мин җырлый белүчеләр рәтендә түгел, шуңа күрә менә мондый җырлар, әйме, Җырлый белмәүчеләргә дә менә кушылып җырлап утырырга һәм үз-үзенә ышаныч, ышанырга мөмкинлек бирә торган җырлар дип әйтер идем. Дөрес әйтсең. Аларны инде мин бик сайланып кына Гөлфия ханыма рәхмәт инде. Миңа бирсә заслуженно әйтәм ич, аңа бирер идем чынлап та. Аңа тапшырыр идем, чөнки ул канатландырды мине. Андагы сүзләре прямо мин әйтә алмыйм, короче. Без аның белән бик күп эшләдек, күп менә аның 30 э, җырының 28-е, наверное, аныкы. Вот уйлап карагыз да. Нинди көчле язучы. Да, ничә әйтәм, Гөлфия ханым, сезгә бер исем дә бирмәделәр. Мин әйтәм, аның өстендә мин эшләргә тиеш һәм сезгә аны тапшырырга тиеш. Мин сез исән чакта булганда. Яратам аны. Бик рәхмәт. Яратып эшли торган тагын кайсы авторларың бар? Э, мин күбрәк э, күбрәк Гөлфия ханым белән эшлисең күбрәк, күрәм җырларыңнан, әйе. Аннан соң Гөлүсә Шагбан белән эшләдем мин. Әйе. Өйләргә генә. Аннан соң кем әле безнең? Оныттым да инде кара. Гүзәлиянең Эльвира. Эльвира Ахматова, да, гафу ит, гафу ит, Эльвира, гафу ит, пожалуйста. Менә шулай инде озак күрешмә, шулай инде. Онытып та җибәрәсең, аннан соң волнуйся әзрәк. Да, ачуланмагыз. Менә алар белән мин күбрәк эшләдем. Миңа алар күбрәк ошый. Элегрәк, бик элек-элек эшләдем инде Айдар Минһаҗев белән дә. Ул да бик көчле шагыйрь иде дә. Минем өчен инде хәзер ул, ул башка артистлар белән эшли инде. Вот, әле, кстати, бик ишетелми дә. Кайсы җырларың менә син бит инде эшлисең, соңгы елларда иҗат иткән җырларың алар чыннан да хит. Э, тик шулай да кайсы җырыңны аерып әйтәсең килә, кайсы җырың менә нәкъ ул э, синең хит дип. Элеккеге җыр булса да ярый, бүгенгесе дә. Без бүген э, әйтә булмый менә нәрсә хит икән дә. Э, һәр, һәр бу җыр монда һәрбер э, сүзләрдә, теге җырларда минем бөтен күңелем бирелгән. Аны без үзебез сайлыйбыз да, күрсәтәбез. Шулай инде менә мин аны күрәм, менә, допустим, мин син кайда җәннәт шунда дигән җырым бар да. Ай, нык матур җыр. Ай, матур бит инде. Аннан соң кайттым туган ярларыма, ул тоже туган як турында бик күп җырлар бит инде. Тоже үзенчәлекле бик матур э, сүзләр һәм ниләре, көйләре. Анда бик күп э, бул минеке гомергә, очабыз бергә, менә аларны э, әйтик, икесенә клип төшердек, берсен инде Мәскәүдә төшердек, очабыз бергәгә. Менә скоро әзер була инде, чыга чыга инде скоро. Кайттым туган ярларыма уже төшердек. Киносымак ансы чыкты инде менә бик матур. Зур рәхмәт шушы зур командага. Әйтсәм буламы кемнәр икәнен? Әйт. Балмай төркеменә зур рәхмәт. Вот алар белән эшләп барабыз, менә алар минем. Аннан соң беләсеңме, тагын сүзеңне бүлеп әйтәм, гафу, профессионаллар белән э, эшләү һәм инде үз эшендә алдынгылар белән эшләү, э, ул барыбер күпмедер дәрәҗәдә уңыш өсти. Абсолютно дөрес. И җиңелрәк тә, и э, уңыш та өсти. Шуңа күрә һәрбер килгән яңа җырчыларга әйтәсем килә, профессионаллар белән башлагыз эшне. Шул вакытта сезнең бәрәкәт була. И сез күрсәтәсез яхшы контент, яхшы җырлар шулай бит инде. Только эшләргә кирәк профессионаллар белән генә. Ярар, әйдә хәзер сөйли. Менә, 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 тукта. Мин, мин хәзер җырладым. Сиңа ошадымы? Мин сиңа кушылып җырлау? Нормально, нормально бит инде, әйме? Ә җырлый белмәүчеләргә җыр язасыңмы? Менә мәсәлән, менә минем шул дәрәҗә генә җырлавым миңа шундыйрак, э, гадиерәк әйтик, ноталы, э, бик әллә ни бормалыларсыз җыр кирәк дип сорасам, син алай язасыңмы? Акчасы булса язабыз инде. Ә, димәк, ничә сум түләсә, ничә сум түләсә дә язасың? Юк, ничә сум түгел, определенный суммасы бар. Да, ну без аны Әллә кыйммәтрәккә язасыңмы? Юк, хәзер шундый технология... Андыйларга кыйммәтрәккәдер әле? Беләсезме, технология бар. Бар технология, э, әйтик, искусственный интеллектлар бар, шулай инде хәзер бар бөтен нәрсәдә җырчы булмаган җырны җырчы итәргә була. Аллага тапшырдык инде без аның белән хәзер Илназар. Сүз дә, сүз дә. Юк, болай әйтәсем килә, җырчыны төзәтеп, төзәтеп э, ясатып бетергә була. Ну, это бер генә очракта. Ну, теге җырчыны сәхнәгә чыгару дигән сүз, мин анда уже категорически каршы. Бер генә җыр язып бирергә мин риза. Ну, сәхнәгә күтәр, җырчы булмаган кешене сәхнәгә күтәрү, ул дөрес әйбер түгел. Вот, анда уже бит син живьем эшләргә тиеш шулай бит инде. Сиңа бөтен харизма, бөтен нәрсә булырга тиеш син кул, кул өстендә. Ул булмаса, мин просто үземне кая куйган мин ачам. Ой, Үз принципларыңа каршы бармыйсың инде. Юк, юк, бер вакытта да. Бер җырны бишләп бирергә могу. Илназар студиябездә кунакта, дуслар, сез дә безнең белән әңгәмәгә кушылыгыз. Бик э, күңелле утырасыз. Э, яратам Илназарның җырларын. Гитарасы белән җырласын әле дип язган бер тыңлаучыбыз. Э, әгәр дә син хәзер Әзер булсаң, без тыңлаучыбызның теләген хәзер үк үти алабыз, әйеме? Әйе. Һәм без инде, дуслар, турыдан туры эфирда эшлибез. Болгар радиосының ВКонтакте рәсми төркемендә сез безне карый да аласыз. Студиябездә Илназар һәм гитарасы аның. Кыр казлары кебек ул да сулар, күлләр ярата. Аккош күлләренә барып, күңелләрен юата. Кояш белән уяна да, кошлар белән серләшә. Мин дә аны якын күреп, аккошым дип эндәшәм. Әнә шундый серле кызны сез дә килеп күрегез. Гашыйк булу кирәк түгел, ул минеке белегез. Нинди бәхет аның белән бер күрешеп сөйләшү. Күзләренә туры карап, кадерлем дип эндәшү. Нинди бәхет аның белән бер күрешеп сөйләшү. Күзләренә туры карап, кадерлем дип эндәшү. Илназар. Студиябездә кунакта Илназар. Илназар, шундый рәхәт, менә музыкаль инструмент белән җырчылар килгәндә, гомумән башка ниндидер атмосфера барлыкка килә безнең студиябездә. Син менә нинди очракта кулыңа гитараңны аласың? Тормышның нинди очракларында яисә күңелнең нинди халәте булган вакытларда? Төрле чаклар була инде. Ну, күбрәк мин алам инде аны берәр күз алдыма берәр шигырь килеп туса, әйтик, миңа җибәрсәләр шигырьне, мин сразу күңелемә ята торган шигырь булса, мин алам сразу гитараны. Болай көндә көн алганым юк. Көндә көн алганым юк. Или берәр компаниядә, әйтик, шулай инде. Вот алам инде. Менә концертымда алачакмын. Алла бирсә, әйе. Ну, практика кирәк, һәр вакытта уйнар кирәк. Элегрәк мин шуңа күрә җырлар язган чакта бик күп тоттым. Бер ел буе әйтик, гитара өстеннән төшмәдем инде мин. Йоклыйм шуның белән практически. Менә шундый чаклар булды инде. Ну, ардыра бөтен нәрсә дә. Шуңа күрә инструмент тотарга ярамый, инструментта уйнарга кирәк һәр вакытта да. Вот вакыт җиткән вакытта һәр вакытта алып уйныйм инде. Көнгә бер тапкыр уйнарга могу инде, ансы точно. Ә, көнгә бер уйнаныла, Уйнаныла, яме? Әле мин җырлар язганда дигәч, көндә җыр язган вакыты аңлашыла, була бит әле озак җырлар язмый торган вакытлары. Ансы да, ансы да, 5 минут уйнала. 5 минут. Менә, әле дә хәтерлим, мин Дина Закирова килгәч, скрипкасы үпкәлиме сиңа скрипкаң дип сораган идем. Музыкаль уен коралы үпкәлиме дигән сорау биргән идем. Нәкъ шул сорауны сиңа да яңгыратасым килә. Гитара да шулай ук үпкәлиме? Ул нәрсә иде? Әлбәттә, үпкәли диде, Үпкәли инде, көйсезләнә үпкәли. диде. Көйсезләнә, конечно. Шуңа күрә аларны уйнатып тора кирәк һәр вакытта да. Мин әйтеп киттем ич. Ул хатын-кыз кебек бит инде ул. Минем өчен шулай, менә аның бит аны ни иде? Әйтик, сурәте дә шундый шулай бит инде. Гитара. Гитара. Ул Чынлап минеке. та. Һәм менә синең бүгенге гитараң, ул күптәнге дустыңмы? Күптәнге, әйтик, мин гитараны кулга алган вакытта миңа иде, вата гитар да юк әле. Күрше малайдан эләкте ул миңа, ул армиядә булды микән инде. Ул безнең кварталда дип әйтәбез инде, безнең шул мин район малае бит инде. Балтачтан чыккан малай. Анда безнең урамда инде юк иде бүтән гитара. Ул шул тотып уйнаган чакта шул мин күреп алып, ничектер миңа менә җиңел булып китте. Уйный да белмим, образование юк бит инде. Менә шулай уйный, уйный, селкетә, селкетә. 14 яшь иде бугай миңа. Шуннан мин инде менә гитарага гашыйк булдым. Вот шуннан инде мин ничек булса да инде тырыштым шушы гитараны үземне китәргә. Ул миңа шушы гитара миндә калды ул. Вот. И мин күп кешеләрне җырлата башладым, уйнаттым инде менә шулай итеп мин үстем, үстем, үстем. Менә ничә яшь инде, хәзер миңа 50 яшь. 50 яшь, хәзер минем гитара үзем белән йөри. Шаккаткыч. Безнең тыңлаучыларыбыз шундый сораулар юллыйлар һәм бик эчтәлекле сораулар. Илназар Студиябезгә күчтәнәч белән килгән. Әлбәттә, ул бүләк аның кул тамгасы белән булыр. Киләсе елга еллык календарь, аның фотосы белән. Безнең тыңлаучыларыбыз алар гадәттә менә шул тапшыру азагына якынлашканда кабынып китәләр һәм активлаша башлыйлар. Һәм килгән берничә хәбәр. Хәерле кич, Айгөлем һәм Илназар, дип яза Буа якларыннан Фәридә апа. Зәринә белән дуэтта җырларың бик уңышлы. Көй синеке, сүзләре кемнеке? Тандем бик тә уңышлы. Икенче сулышың ачылды ахры, туктаусыз туа җырларың. Хәзер күбрәк ялгыз җырлыйсың. Элек дөбер-шатырда җырладың. Илназар, иҗат чишмәң саекмасын, син бик популяр хәзер, уңышлар киләчәктә, дип яза Фәридә апа. Ой, Фәридә апа шигырь юллары белән даже язган. Всё. Ул гел шулай яза. Все, аңа уже әзер, әзер уже плакатым. Әйтик, календарым әзер. Всё, потому что андый кешеләр бик сирәк була, шигырь юллары белән язганнар кешеләр. Сораулар шулай менә. Да, я, сорау, сорау шикарный сорау. Әйтеп киткәнем, Зәринәгә зур рәхмәтле мин. Да, әйтик, дуэтлар оештырдык, үзләр белән яшладык, эшләдек инде. Әле без аның белән җырлыйбыз, мәҗлесләрдә җырлыйбыз инде. Менә концертында алай без җырлаячакбыз. Бергә шулай ук йөрәчәкбез әле концертларыбыздан да. Бергә үстерергә кирәк дип әйттем инде. Болгар радиосы концертларына да килегез, яме? Әлбәттә, сез чакырсагыз, без дә киләбез. Ие. Әйтик, бу аякларына баргач язсын безгә, Алла бирсә, концертларыбызда күрешергә язсын да. Инде сорауның ничек әле анда? Авторлары Зәринә белән язган җырларның авторы, шигырь авторы. Гөлфия Шакирова. Гөлфия Шакирова. Истә калдырыгыз, пожалуйста. Һәм икенче сулышың ачылды ахрысы ди, туктаусыз туа җырларың дигән нә дә җавап бир инде. Әйе, икенче сулышым ачылды бер ел элек. Менә шуннан бирле мин яздым, яздым. Менә аларны әкрен-әкрен генә чыгарып барам. Әле язылмаган җырларым менә шул 6 җыр. Инде ул алар әле эшләнмәгән, алар шунда тора. Аларны пока әле чыгарга вакыт җитмәде әле. Чыгарам. Ә менә бу тур, бу уңайдан тагын сорау, нәкъ шушы җавабыңнан соң сорыйсым килә. Җырчылар өчен язасыңмы соң? Бары тик үзең өчен генә иҗатка юнәлдеме хәзер шушы? Соңгы арада да только үзем өчен язам. Алар башка җырларны мин язайым үзем өчен генә. Вот мин инде шул теге үземнән әйтик, үземә ничек әйтергә кирәк инде менә. Миннән сорагач, мин тәкъдим итеп карыйм. Җырчыларга әйтәм, менә шуны шуны җырларым бар, сезгә туры килсә, әйтәм, мин сезгә бирәм. Вот. Мин бер вакытта теге үземә моны калдырам, сезгә моны бирәм дигән әйбер булмады миндә. Шуңа күрә тыңлагыз, бирәм, кайсы шушы сезнеке була дип инде. Шул гына, җырлар пока шулайрак үзем өчен язам. Әле язган юк кешеләргә пока. Менә син әйттең дә, хәзер мин уйлап торам. Менә мәсәлән, әйтик, шул ук Азат җырлаган, әйме? Яратма бит әле аның, әйме? Яратма, әле әлегә кадәр җырлый. Ну, менә син җырлаганда җырлауны мин күз алдына китерә алмыйм әлеге җырны. Әйдә попробуем менә яратканы. Әйдә, әйдә импровизация менә хәзер. 23-нче. 23. Трек. Мин теге кыек атып туры тидердем булды инде монысы, әйме? Юк, вообще әйбәт кенә. Туры. Гел елмаеп торсын дисәң, минем йөздә. Сиңа карап торсын дисәң, минем күзләр. Ишетергә теләсәң син матур сүзләр. Ярат кына, ярат кына, ярат кына. Кирәк икән минем сиңа сагынуым. Синең кебек мәхәббәттә кабынуым. Гомер буе сиңа гына табынуым. Ярат кына, ярат кына, ярат кына. Хәлләремне аңлыйм дисәң, бераз гына. Күңелемә тулсын дисәң, гел назлы. Йөрәкләрдә калсын дисәң, гел язгына. Ярат кына, ярат кына, ярат кына. Сүзләремне күңелеңә салсын дисәң, яратуым кабул итеп алсын дисәң, янәшәмдә мәңгелеккә калсын дисәң, ярат кына, ярат кына, ярат кына. Хәлләремне аңлыйм дисәң, бераз гына. Күңелемә Тулсын дисә, минем исләр. Сиңа карап торсын дисәң, минем күзләр. Ишетергә теләсәң син матур сүзләр. Ярат кына, ярат кына, ярат кына. Хәлләремне аңлыйм дисәң, бераз гына. Күңелемә тулсын дисәң, гел наз кына. Йөрәкләрдә калсын дисәң, гел яз кына. Ярат кына, ярат кына, ярат кына. Хәлләремне аңлыйм дисәң, бераз гына. Күңелемә тулсын дисәң, гел наз кына. Йөрәкләрдә калсын дисәң, гел яз кына. Ярат кына, ярат кына, ярат кына. Опа! Ярат кына. Илназар студиябездә кунакта, хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз, белсәгез, безнең студиябездә ничек кызу, рәхәт һәм менә аңлатып бирә алмаслык шундый бер энергетика. Чынлап та мин әйтем, студиябезгә кереп сөйләшә башлагач, чынлап та синең энергетикаң ничектер менә бөтереп алып керә китә торган. Үзең тыныч кына кеше син, әйме? Ләкин менә шул тынычлыгың белән шундый итеп харизмаң белән җәлеп итәсең шулай. Шулаймы? Ой, рәхмәт. Һәм беләсеңме, мин шуңа игътибар итәм. Менә яшь вакыттагы, мин бит инде хәзер күп җырчыларны беләм, әйме, без бергә үстек дисәк тә була, әйме, бергә күтәрелдек шушы иҗат баскычларыннан. Элеккеге Илназар һәм бүгенге көндәге Илназар, алар үзгәрдеме? Үзгәрде инде, үзгәрде. Нык үзгәрдеме? Нык үзгәрде. Әйтик, шул ук җырларга килгәндә, син элек җырлар сайлый белә идеңме? Үзеңә әйтик, шул ук җырларны, үзеңә дип алган җырларны, язган җырларны. Әйтә дә алмыйм. Мин бит инде башладым иҗатымны, әйтик, Казанга килгәч, Казан егетләре белән. Иң беренче бит инде. Мин шул группаны төзедем бит инде. Шуннан килгәч мондан башладым. Беләсеңме, мин хәзер Анда яздым мин. Әйдә, мин тагын бер әйберне искә төшерәм. Юк, син әле Алтын ай дигәнме, нинди төркемдә? Беләсеңме, мин хәтта шунысын да хәтерлим. Ничек син аны оныта алдың? Чөнки беренче адымнарың, әйтик, авиатөзелеш районында булган бу бит инде төркем, оешкан бу төркемдә нәкъ тә менә шунда башлаган адымнарың бит әле. Ничек шуннан башламыйсың? Әйе, әйе, безнең әйтик, лицейда уйнап киткән Сергеебыз, ул вакытта безнең музыкальный руководитель иде. Әйе. Аннан соң Исмаева Гөлнара бездә минем белән бергә эшләде бит инде, ул хәзер Америкада яши. Аннан соң Рамил дигән җегет, менә шушы без төркем төзелеп, мин авылдан килгән малай бит инде, минем шушы төркем белән эшлисем килде һәр вакытта да. И шушы харизма белән килдем мин монда, ул вакытта да мин җырлар нык күрсәтмәдем бугай, без татар халык җырларын җырладык. Юк, юк, сез халыкчан җырлар иде анда. Иә, иә, Рамилнең берничә җырын җырладык инде. Шуннан миңа тәкъдим ясадылар. Казан егетләрен төзергә. Менә мин шушы шушында килеп Казан егетләрен төзедем инде. Шуннан соң менә шушы егетләр белән тупланып, аннан соң гына мин әле мин шушы Чишмә җыры кереп китте һәм башка башка җырларым әз генә бер ике балай без халык җырлары белән күбрәк эшләдек инде. Вот. Илназар үзгәрде. Ул вакытта мин шук идем, шук идем, чынлап та яшь малай, теге харизматичный малай, теге авыр сүзләр сугып чыга торган гына җегет идем, шундый. Хәзер мин тыныч. Күп уйлап тормый торган идең инде. Бер чиктән бер чиккә теге бәрелә торган егет идең. Шундый җегет идем, иә. Инде хәзер дә инде без теге тынычландык, хәзер заманнар да бит инде не тыныч, без үзебезне тыйнак тотабыз. Да, әйтик, ничектер, может, яшьлек тә булган. Яшь тә бара бит инде, бара бит инде, Ну, барыбер да теге үземдәге сәхнәдә тотышлы харизма бетмәгән. Ул әле дә миндә бар, да, ул миндә көчле. Но мин инде хәзер бүгенге көндә башка төрле карыйм иҗатка, башка төрле карыйм, әйтик, сүзләргә, көй язуларга да, әйтик, аранжировщикларга карыйм. Менә бар яктан да, әйтик, только, әйтик, минем янымда булырга тиеш теге яхшы, акыллы һәм профессионаллар. Мин аларны бүгенге көндә тупладым. Минем бар концертның директорым. Мин элек-электән әле әйтеп килгән идем, һәрбер артистның булачак, Әсхәт безне чакырган чакта булачак әйттем, администраторлары, концертның директорлары, ул реально менә Килеп килде безгә. Бүгенге көнгә кадәр яшәргә кирәк булган икән шуларны күрер өчен, әйме? Юк, алар хәзер миндә дә бар. Шуңа күрә алар миңа кадәр бар иде, дә әйтик, әйтик, татар эстрадасында уже менә булып килде 10 ел элек дә. Ә хәзер миндә дә бар, менә шуңа күрә мин бик зур рәхмәтле шушы командама. Алар мине менә теге нитеп торалар, теге мине күтәреп торалар. Да, шуңа күрә бергә эшләгән чакта гына без күтәрелеп китәчәкбез. Рәхмәт җавабың өчен. Менә әгәр дә белмәүчеләр булса, ниндидер яңалык мәсәлән ишеттегез. Без Илназардан ни кадәр интервьюлар биреп тә сөйләгәне булмады бит аның ул турыда. Бер тыңлаучыбыз Шуңа да язды. үзгәрдем бит. Үзгәрде. Сизелә, без барыбыз да үзгәрәбез, сүз дә юк. Безнең тыңлаучыларыбыз үзләренең сораулары белән шаккаттыралар мине. Кара әле. Исәнмесез. Сорау. Илназар атый алмый микән үзенең иң тулы һәм иң аз халык булган аудиторияле концертын? Җырчылар әйтәләр, менә мин 20 кешедән башладым, хәзер заллар тутырам анда. Синең дә бардыр Әйе. шундый булды микән? Булды, булды. Миндә 20, әйтик, Казанда мин шулай бит инде, шулай атлыйсың бит инде. Сразу мин зур заллар алмыйм. Миңа әйдә тәкъдим иткән кешеләр булды. Әйдә, ничек зур син бит инде үскән артист, әйдә зур заллар ал. Мин әйтәм, юк әле, егетләр, давайте менә без башлыйк әле кечкенәдән, шулай бит инде. Минем булды, мин иҗатыма килгән чакта булды, әйтик, 20 кешелек заллар тутырганда булды. Әйтик, вакытта гитара белән генә җырладым мин. Аннан соң инде мин теге ашап эчеп утырып утыра торган корпоратив ясадым. Анда уже без күбрәйдек, күбәйдек. Инде анда бер 200 кеше булганбыздыр инде, ме. 250 микән инде. Аларга бик барсына бик зур рәхмәт. Минем иҗатымны яратып киләләр. Инде менә хәзер 500 залны алдык менә. Менә шунда инде тутырып бетерәбез инде, анда калды. Санаулы гына билет. Санаулы гына билетлар калды, иә. Әле өлгерүчеләр, өлгереп булса, өлгерүчеләр булырга мөмкин, әйе. Мөмкин, әйе, әйе, әйе. Менә шуңа күрә Соңгы вагонга йөгереп тотынып калучылар. Әйе, әйе, сигезенә кадәр бик әз генә вакыт калды, шуңа күрә давайте тизрәк нитеп алып калыгыз. Тыңлаучыларыбыз тагын бер сорау яза. Минем шигырьләремне укып кара әле, бәлки ошатырсың дигән. Менә мондый язучылар күптер инде, тик шулай да безнең тыңлаучыларыбыз бу мөмкинлекне, бу форсатны кулдан ычкындырмый. Без бу тыңлаучыбызның номерын язып алырсыз. Әлбәттә. Һәм инде сез үзегезнең фикерегезне җиткерерсез, элемтәдә булырсыз. Эй, Рәхмәт, ага. Илназар, синең шигырь яратканыңны белдем. Мин дә бу очрашуга дип күчтәнәч белән килдем. Әз-мәз генә үзем өчен язам, сызгалаштырам. Бүген синнән бер календарь отармын диеп торам дип. Оттыгыз, оттыгыз. Димәк, Фәридә апа белән Абдрахимов Хәниф, ялгышмасам, әгәр дә ялгышсам, гафу итегез, номерыгызны. Әй, юк, бу Гөлгенә апа икән, гафу итегез. Ә, шулай. Гөлгенә апа, Гөлгенә апага шулай ук инде тагын бер календарьны кул тамга белән, автограф белән бирәбез. Ой, рәхмәт, конечно, бар инде. Яндекс помощь, если что, нисә, дуслар. Анда бөтен шигырьләр дә бар. Менә, әгәр дә номерын язып алырсыз, элемтәгә чыгарсыз, Әлбәттә. әлбәттә, матур җырлар, Мин иҗат только андый итәргә. шагыйрьләргә мин ни генә карыйм, яхшы якта гына карыйм. Сүздә юк, килеп чыгарган шундый сүзләр матур сүзләр бит инде. Мин аңа язсам инде, мин Тагын бер куанам. җыр Куанам. җырлау мөмкинлеге бармы әле безнең гитарага? Бар, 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 бар. Гитарага берне генә җырладык бит әле. Әйе. Әйдә тагын берне җырлыйк әле. Әйдәгез. Давайте тормыш турында җырлыйбыз. Әйдә, тормыш турында Әйдә. җырлыйбыз. Студиябездә Илназар. Тормыш дәфтәренә язып, кем куя сынауларны, ничек кенә чын итәргә бәхет дип юрауларны. Әллә якыннар теләге языла микән шунда? Шишә алмаслык серләр бар без яшәгән җиһанда. Шунысы бар, нигә тормыш төрле бездә төрлечә. Кеше рәхәтне аңламый, авырлыкны күрмичә. Әй, Ходаем, тигезе бүлеп, бир барсына бәхетле. Алга килгән сынауларга барыбер дә рәхмәтле. Алга килгән сынауларга барыбер дә рәхмәтле. Исән сау булсын якыннар, янда булсын туганнар. Дуслар бар бит безнең өчен, булсын дип тырышканнар. Тормыш дәфтәренә әйдә, үзебез языйк барсын. Кешенең узган гомере якты юл булып калсын. Шунысы бар, нигә тормыш Төрле бездә, төрлечә. Кеше рәхәтне аңламый, авырлыкны күрмичә. Әй, Ходаем, тигез бүлеп, бир барсына бәхетне. Алга килгән сынауларга барыбер дә рәхмәтле. Алга килгән сынауларга барыбер дә рәхмәтле. Зур рәхмәт. Рәхмәт үзеңгә, Илназар. Менә шушындый мәгънәле җырлардан соң, менә уйлап утырам, ниндидер гади генә сорау бирәсе килми. Шулай да без кешеләр, әйме, яши-яши күпмедер дәрәҗәдә багаж туплагач, тормышның ни дәрәҗәдә кадерле булуын, ни дәрәҗәдә бу гомернең мизгел кебек үтеп китүен аңлыйбыз, әйме? Менә ничәдер яшькә килеп җитәргә кирәк аның өчен. Шулай Илназар, син кайчан аңлый башладың менә моны? Чөнки син менә моңарчы язылган җырлар башкачарак иде. Бүген сүзләргә игътибар итәм, мәгънәсен эзлим дидең. Кайчан аңлый башладың? Чынлап та тормышның шундый икәнлеген. Ну, моның историясе озын. Мин аны монда сөйләп бетермим, шуңа күрә аны тыңлар өчен минем концертыма килергә кирәк. Мин кыскача гына әйтәм, миңа берәү әйтте, просто син ялкау диде миңа. Син эшләмисең үз өстендә диләр. Мин әйтәм, ә шулаймыни? Мин әйтәм, мин ялкаумы? Мин әйтәм, мин сезгә күрсәтәм. Ну, видимо, кайбер кешегә менә җитми нидер теге, әйтәләр бит инде, бер шалт итеп бер сугу кирәк шулай инде, или там бер каты сүз кирәк шулай бит инде. Вот. Мин әйтәм, мин эшлим бит. Миңа әйттеләр, ялкау син. Миңа ишеттерделәр, аңа үзе кеше әйтмәде, ә ишеттерделәр миңа. Мин әйтәм, мин тогда, значит, күрсәтергә тиеш үземне. Шуннан мин тотындым язырга. Инде менә шушылай алып килдем, 30 җырны яздым. Беләсезме? И 30 җыр өстендә эшләдем. Әле бит табырга кирәк бит әле аранжировщикларны шулай бит инде. Табырга кирәк, тавыш яздыручыларны, һәрбер, һәрбер, һәрбер кешене табырга кирәк. Минем өстендә бик күп уйландым һәм бер атна эчендә решение ясадым үземә. Димәк, син үз алдыңа максат куйгансың. Максат куйдым. Оказывается, максат куйган чакта гына һәрбер кеше бара юлдан. Ул дөрес икән. Мин шуңа инандым. Ә бәлки, чынлап та тормышның күпмедер дәрәҗәдә менә теге ачысын, төчесен татырга кирәктер адәм баласына. Тормышның чынлап та кыйммәт икәнлеген, нигә яшәгәнен, тормышның мәгънәсен аңлар өчен. Югыйсә бит инде менә мин фикереңне югалтма. Мин бит инде менә сиңа карап әйтә алам, чөнки син күпне күрдең. Айгөл, бер әйбергә әйтәсем килә. Максат кую дигән сүз, беләсеңме, ул менә үз яраткан, үз белгән, белгән эшеңгә генә куярга кирәк. Теге әллә нәрсә уйлап, теге, менә мин моңа максат куям да монда эшлим. Алай бармый, алай эшләми. Эшли, когда син уже яраткан, менә ул эшне профессионально беләсең, күңел эченнән, шулай беләсең, әйтәсең, мин моны булдыра алам, бу эшне бит. И шул вакытта син куясың максат. И все, синең эш китә. Теләсә эшкә тотынсаң, бармый эш. Менә шуны аңласын. Дальше. Дальше, дальше менә шул инде. Күпмедер дәрәҗәдә теге чынлап та кыйналырга, ачысын төчесен татырга һәм шул ук вакытта күпне күрергә кирәктер бәлки тагын. Күрергә кирәк, язмасын, конечно, әллә нәрсәне күрергә. Ну, кеше белән эшләү кирәк. Тормышта вообще менә кешеләрне яратырга кирәк. Кеше белән аралашырга кирәк, кешеләр белән. Начар кеше була икән, аны төзәтергә тырышырга кирәк. Төзәлми икән, аннан качарга кирәк. Шулай бит инде. Шуңа күрә яныгызда булсын инде шундый яхшы кешеләр генә. Һәрбер адәм баласына әйтәсем килә. Башта теге ниткәнче уйлап әйтергә кирәк сүзләрне. Шулай бит инде. Теге һәр вакытта да ыргытырга була начар сүзләр. Ну, уйлап сөйләшкән чакта һәрберебезне аңлыйбыз һәм һәрберебезне яратып яшәгән чакта безнең тормышта күчәксә, кеше кешегә булышкан чакта син только үсәсең генә. Мин аны әле генә аңладым. Менә бу тормышта чынлап та кешегә кеше кирәк дип юкка гына әйтмиләр. Бу күптән әйтелгән сүзләр. Һәм менә тагын бер тыңлаучыбыз, хәерле кичләр, Болгар радиосы. Елмай әле, елмай дигән җырын җырласын әле Илназар, бик яратам шул җырын ди. Азалия, Азалия, сораулар буенча концерт бүгенгә инде тәмамланып килә. Илназарның үзенең чаралары була. Әйе, әгәр дә сезнең теләк бар икән, ул бик шат булачак сезне күрергә концертларында, Болгар радиосы чараларында, Алла бирса, шулай ук әле безнең хезмәттәшлек шулай ук менә торгызылып килә һәм без сине студиябездә күрергә дә чиксез шатбыз, Илназар. Гомумән, әйткәнемчә, син бүгенге көндә харизмаң булган, көчле тавышы булган, көчле темпераменты булган һәм шулай ук инде үзенең тормышка булган үзенчәлекле карашы һәм шулай ук Популяр җырлар иҗат итүнең бер ниндидер бер кылын таба белгән шундый автор син. Рәхмәт. Һәм безнең инде бер-беребезне белүебез күп елларыбыз, студент чаклардан ук бер-беребезне беләбез. Ләкин бүгенге көндә менә кемнеңдер белгән танышларның ниндидер зур дәрәҗәләргә ирешүен, аларның иҗатта кайнавын, аларның иҗатларындагы уңышларын күргәч, күңел сөенә. Шәхсән мин бүген сөенеп утырдым, Илназар. Зур рәхмәт. Чөнки без менә чынлап та күрешәбез. Я Болгар радиосы концертларында, я артистларның концертларында күрешәбез. Ә студиябездә күрешеп, менә шулай күзгә күз карашып сөйләшеп утыру үзе бер рәхәт. Рәхмәт сиңа килгәнең өчен. Бүгенгә инде саубуллашабыз. Минут, рәхмәт, бер Айгөл. минут вакытыбыз калып бара. Әйе. Болгар радиосы тыңлаучыларына әйтер теләкләрең, рәхим ит. Болгар радиосы тыңлаучылар теләкләрем шулай, аерылмагыз Болгар радиосында. Без монда инде күп еллар килдек, күп еллар инде яңгыратабыз җырларыбызны. Тыңлагыз, Болгар радиосын безнең яңа матур җырларыбызны ишеттерсен сезгә. Инде концертларыбызга йөрегез. Барыгызны яратам. Зур рәхмәт, кемнәр белән мин белән булды бүгенге көндә. Кичтә. Сиңа иҗат уңышлары телибез. Үзеңне сакла, сәламәт бул һәм әлбәттә инде киләсе очрашуларга кадәр дибез. Амин, шулай булсын, сау бул. Хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз, һәрвакыттагыча Болгар радиосы студиясендә мин Айгөл Хәйруллина эшләдем. Киләсе атна дүшәмбе кичендә тагын берничә җырчыны чакырабыз. Ансын инде вакыты җиткәч белерсез. Тапшыру 12 яшьтән өлкәнрәкләр өчен. Сәхнәдәш.